Хәтер һәм кайгы көне уңаеннан үткәрелгән митингта җитәкчеләр, оешма предприятие хезмәткәрләре, укучылар катнашты. Әмма кайда гына булсак та, без тарихны беләбез һәм үткәннәрне онытмабыз. Чарада катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Соңыннан яу кырында ятып калганнар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Кичен мөслимлеләр кабаттан мемориаль комплекска җыелды. Россия күләм чарага кушылып, биредә Хәтер шәме акциясе үткәрелде. Biz Leysen Ballar Bakşası kollektivi Xətir Şəmi aksiyasına birgələyib çıxdıq. Bu günü hər birimizdə istəyə qaldırığa deyir. Biz bunday şaralarda biktilib, həm aktiv qatnaşabız. Район башлыгы акциядә катнашкан һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов Бөек Ватан сугышы еллары китергән афәтне хәтердә саклауның бүгенге көн өчен мөһим булуын ассызыклады. Biz илебезне, халкыбызны яратырга, халкыбызның традицияларын матур итеп алга дәвам итәргә, балалар кичкенәдән шуны аңлап, гаиләләрдә бу тәрбия алып, илебезнең ныклы терәге булып яшәргә без бурычлы. Сугыш китергән кайгы, хәсрәт һәр гаиләдә үз изен калдырды. Исемнәре уелып язылган стеладан һәркем үз нәселен таба ала. Йолдыз Асадуллинаның бабасы Фәрвәретдин Баһауов 1942 елның көзендә Ржев буенда барган сугышта һәлак булган. Гаиләбез белән Хәтер шәме акциясына кушылырга килдек. Безнең бабаебыз да сугышта һәлак булган. Без аны искә алабыз. 9 майда 22 июньдә аның исеме булган җиргә без чәчәкләр салабыз. Чара ахырында шәмнәр кабызып, алар ярдәмендә хәтерлибез сүзе язылды. Акция авыл җирлекләрендә дә оештырылды. Мондый чаралар илнең иминлеген, тыныч тормышның кадерен белергә өйрәтә, уяу булырга чакыра. Гөлназ Җәлиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.